Исәнмесез, мөхтәрәм милләттәшләребез. Эфирда безнең вакыт тапшыруы студияда Альбина Шәйхетдинова. Алдагы минутларда. Дөрес язабызмы? Россия күләмендә беренче тапкыр татарча диктант язылды. Каһарманны барлап, халыклар дуслыгы йортында Советлар Союзы герое Хәсән Замановка багышланган кичә узды. Татлы бәйрәм гөрләде. Иман яшьләре быел да чәкчәк осталарын җыйды. Бөек Ватан сугышы каһарманына багышланган беренче чара. Ижауда Советлар Союзы герое Хәсән Замановны искә алдылар. Татарстанның Актаныш районында туып үсеп, сугышка кадәр ул Ижауда машина төзү заводында эшли. 1942 елда солдат формасы кия. Дошманнарга каршы юлбарыстай көрәшә. Тупларын сафтан чыгара, яралана. Туган төбәгендә аны онытмыйлар. Кичәдә якташлары да катнашты. Карыйбыз. Татарстанда Удмуртияда ана каһарман улы итеп саный. Советлар Союзы герое Хәсән Заманов 1912 елда Актаныш районының Күҗәкә авылында туа. Ижау машина төзү заводында эшли. Сугыш башлану турындагы шомлы хәбәрне дә шунда каршылый. Дошманга каршы көрәш аның өчен станок артында башлана. Тәүлегенә 14 сәгать тир түгәләр. Завод 1941 елның көзенә инде 20 төр корал җитештерә. Мосинское оружие, винтовки и карабины, которые раньше делались на 3 заводах, остаются только за Ижевским заводом. И у нас за сутки собирали от 10 до 12 тысяч мосинских изделий. Дивизия каждые сутки вооружалась заводом. Работали дети, подростки, 12 лет, стояли возле станков, подставляя ящики, чтобы достать можно было до станка. Честь и хвала, и низкий поклон тем людям, которые сделали все для того, чтобы над нашей головой было мирное небо. Бронь бирелгән булса да күпләр фронтка ашкына. 1942 елда Хәсән Заманов та шинель кия. Воронеж фронтына эләгә. Киев янында кан куя. 1943 елның көзендә коралдашлары белән Днепрны кичә. Һәм шунда яуланган плацдармны дошман кысрыклауына карамастан бер ай буе саклыйлар. Ноябрьдә каһарман каты яралана. Сират күперләрен кичеп илгә исән. Соң булса да геройсының үзең генә күрә алмады. Советлар Союзы герое исеме 1943 елда ук расланган булса да, документларда буталчыклык булып, вафатыннан соң 25 елдан соң гына туганнарына барып ирешә. Хәсән Заманов авылдашларының горурлыгы, исемен шигырь, поэмаларда мәңгеләштерәләр. Ижауда аңа багышланган китапны тәкъдим итү кичәсендә якташлары катнашы белән узды. Мен Хәсән Замановның абыйсының кызлары белән һәр вакыт аралашып яшәдем. Ничектер бит инде горурлык хисе туа күңелдә. Үз авылыңның героеның язмышын ачыклыйсы килә. Һәм язмышта миңа мәрхәмәтле булды дип әйтергә кирәк. Аның Североуральскида яшәгән апасының оныгы хатыны белән кайтканнар иде бер елны. Һәм алар миңа килделәр авыл тарихының китабын сорарга дип. Шул вакытта күрешеп калган идек һәм дуслашып калдык та алар белән мин хат алыштым. Һәм инде ул бик күп эзләнүләр алып барган. Документларына, үлем турындагы таныклыгын миңа җибәрде. Мин поэма иҗат иттем. Мин инде Майдан журналына биргән идем бастырага, журналда басылып чыкты ул журнал варианты. Авыл сорагач, димәк китапта кирәк дигән фикергә килдем һәм булган материалларны туплап, поэманы кертеп, китап итеп бастырып чыгардым. Әлфия Сидикова әйтүенчә, каһарманның кызларының берсе исән, автор очрашып, аңа әтисе турында китапны тапшыру теләге белән яна. Хәсән Заманов сугыштан соң Свердловск өлкәсендә яши, шунда җирләнә. Североуральск шәһәрендә аңа һәйкәл куелган. Туган авылы Күҗәкәдә мәктәп каршында бюсты бар. Ижауның мәңгелек ут янындагы диварга исеме уелган. Ижау каласында да кыска гына гомер юлын монда үткәрсә дә, менә шушында аңа хөрмәт зур икәнен тою безгә икеләтә зур бәхет. Һәм мин теләр идем, һәрбер геройга менә шундый игътибар, хөрмәт булсын иде. Аларның геройлыгын үзенең туган җирендә, туган туфрагында искә алып, тарихка кертеп калдырсыннар иде дигән теләгем бар. Искә алырлык каһарманнар бар. Удмуртияның Әбделмән авылында туып үскән Хәсән Заманов кебек Ижау заводыннан фронтка киткән һәм шулай ук Советлар Союзы герое дәрәҗәсенә лаек булган Закир Солтанов исемендә кичәдә яңгыраса, нинди күңелле булыр иде. Чараны оештырган Ак Калфак берлегендә бу турыда никтер уйланмаганнар. Хәер, бер кайчанда соң түгел.
Киләсе чараларның берсен бәлкем аңа багышларлар да. Татарча дөрес язабызмы? Кызыксынып, үзен сынап караганнарга шундый мөмкинлек тудырылды. Татарча диктант акциясы бер үк көнне Казан, Санкт-Петербург, Уфа, Төмән һәм тагын берничә шәһәрдә узды. Ижау татарлары да кушылды. Батырчылык иткәннәр күп булырмы? Диктант кыенмы? Шундый кызыксыну белән тапшырубызның иҗат төркемендә акция узган урынга юл тотты. Каләм кагазлар әзер, әмма башларга ашыкмыйлар. Казан белән элемтә. Татарча диктантның ил күләмендә узуы үзе бер тантаналык өсти. Ижау шәһәре сәламлый. Безнең бүгенге сүз алда акцияда татарча диктант язырга бик күп кеше җыелды. Татар теленнән белемнәрен беренче сынаулары түгел. Дания Борханова Ижауда уза торган диктантта 3 ел рәттән катнашып килә. Телне яратканга, хөрмәт иткәнгә. Мин Актаныш районы Пуще мәктәбендә укыдым, урта мәктәпне. Аннан соң Изеләдә мин Мөхәммәд Аби Гарифуллинда укыдым. Алар миңа менә дигән Шипчи татар авылында үскән бала булсам да, безне алар шундый белемле итеп чыгардылар. Менә шуларга рәхмәт йөзеннән диктантта үземнең көчемне сынап карарга дип уйлыйм. Рабига ханым Уфа бистәсеннән 60 чакрымнан артык араны узып килгән. Мәктәп бетергәненә 45 ел. Киров өлкәсенең Урташын авылында татарча укыган. Бер кайчанда онытылмый, ул йөрәктә, башта, бүтән вөҗүдең белән туган телне саклыйсың, яратасың инде. Аны бер ничек тә алыштырып булмый. Шуңа күрә язарга килдем, үземә сынап карарга онытмадым микән дип, кайбер сүзләрне, авыр сүзләр дә бар бит. Рабига ханым әзерләнгәндә Габдулла Тукай Нәкый сәнбәт әсәрләрен укыган. Диктант тексты белән конверт җыелучылар алдында ачыла. Аны Муса Җәлил исемендәге китапхана хезмәткәре Рәмзия Гыйззатуллина укый. Кыен сүзләрне тактага яза, тынычландыра. Кем җитешәлмәй, миңа карагыз, мин аңлармын. Кемгәдер кыенга да туры килә. Арада рус мәктәбендә укып, туган телне сөйләм дәрәҗәсендә генә белүчеләр бар. Әмма аларның шушы милли башлангычта катнашулары үзе мактауга лаек. Меня привело сюда то, что я в этом году закончила 11 класс и довольно неплохо написала ЕГЭ по русскому языку. И вот сейчас мне захотелось уже узнать, насколько я сильна в татарском, как я напишу диктант на татарском языке. Туган телне танытырга кирәклеген барысы да аңлый һәм шушы эштә катнашуларына шат. Алга таба Әмирхан Еники әсәрләрен алып укырга да ниятлиләр. Муса Җәлил китапханәсендә алар бар. Диктант барышын бер генә минутка туктатып, аны язучыларның берсе белән сөйләшеп алабыз. Кыен текст бик кыен түгел. Әлегә бик матур текст әзерләгәннәр. Язырга әле җиңел. Мин бу татарча диктант язарга беренче тапкыр килдем. 50 ел мәктәпне тәмамланга 50 ел вакыт узды. Үземне сынап карарга теләдем. Бишлегә язучылар әлбәттә татар мәктәбен тәмамлаганнар. Белемнәрнең төпле икәннәрен тагын бер кат расладылар. Нәтиҗәләр Казанга җибәрелеп, катнашучыларга соңрак сертификатлар тапшырылачак. Киләсе елда инде диктантка килүчеләр күбрәк булыр дип уйларга кирәк. Диктанттан соң татлы бәйрәмгә. Иман татар яшьләре бу көнне халыкны чәкчәк бәйрәменә җыйды. Шулай ук Россия күләм чара. Ижаулылар, татарлар гына түгел, башка милләт вәкилләре дә бу бәйрәмне көтеп ала. Килүчеләр милли сыйыбызны әзерләү осталары белән аралаша, аларның серләрен сораша, концерт карап кинәнә һәм инде әлбәттә сыйлана. Бераз дулкынланып атласа да Хәлимә Шәмсиеваның чәкчәге йөзенә кызыллык китерлек түгел. Әнисеннән өйрәнеп калып, озак еллар дәвамында пешереп килә. Үзе әйтүенчә, уңмый калганы юк. Бу ел кыздырга, бизәргә кызы да булышкан. Барып чыкты, Аллага шөкер, тәмен ишектер, белмәмен, бик җиңелдән генә ясадым инде 10 йомыркага. Әле аякларым йөргәндә, кулларым эшләгәндә, күзләрем күргәндә, үземнең милләтемә, үземнең халкыма, нигә соң әле милли ризыкны пешереп алып бармаска дип уйладым. Ул бит җиңүдә генә түгел. Киләчәк буын күреп үстеннәр, белеп үстеннәр дидем. 6 ел узучы бәйгегә әлегә татлы сыйыбыз белән өлкәннәр генә килә. Хәер, оештыру яшьләрдән. Алар осталарны барлый, үзешчәннәрне дәшә, бүләкләр белән ярдәм итәрлек иганәчләрне эзләп таба. Чәкчәк бәйрәме хәзер Ижауда Пилмән фестивале кебек үк билгеле чара. Без элек татар базарында оештырадыр, анда инде күбрәк шул татар базары кешеләре иде. Хәзер шәһәргә чыктык дияргә була. Шуңа күрә бу күп милләтләрне
безгә тарта. Һәм дә инде татарлар гына түгел, урыслар да безнең бәйрәм турында белә һәм аларга бик ошый. Табында татлы патшабыз ди катнашучыларның берсе. Тәмәгенә түгел, төсе дә дәрәҗәсенә туры килергә тиеш. Рәзифә Файзуллина артык кыздыру ягында түгел. Ничек болай бик үзе ак, үзе пешкән. Яндырмаска майны алыштырырга шәстә. Кайбер кешеләр асапкы майы беткәнче кызыл булганчы пешерәләр, анда бит инде канцероген гына була. Катырга инде оста башкорт балын сайлый, жюри чәчәкләргә тәме бизәлеше ягыннан бәя бирә. Туларга биргәндә моторлыгы да кирәк, намлы тәмлелек инде. Әмнә бер апа башкорт балы диде, ул балдан торамы, чәчәкне? Балдан тора. Без үзебез Ижау Удмуртия балы буенча уйлаганда, это липовый бал. Безне ябыштыра, бик әйбәт ябыштыра. Клейки, бик әйбәт клейки. А башкорт балларын белмәймен, а безнең Удмуртиядә балдан тора, балдан чәчәк тора. Тәме дә бирә. Тәменә тамашачылар да бәя бирә. Чара ахырында чәкчәкләр киселә, халык сыйланып кинәнә. Быел беренче урынны Хәлимә Шәмсиева яулады. Башкалар да бүләксез калмады. Аларны төрле номинацияларда билгеләделәр. Тапшыруыбызга килгән котлы хатны укып үтәбез. Ижевскида гомер кичерүче Солтанов Муллахмәт Солтан улына 9 ноябрьдә 85 яшь тула. Иң кадерле кешебез әтиебез бабабызны юбилей белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Иң матур якты теләкләребезне юллыйбыз дип язалар якыннары. Гомер буе көчле рухлы, тыйнак кешелекле һәм ярдәмчел булдың. Киләчәктә дә авырмыйча, кайгы хәсрәт күрми, бәхетле, әниебез белән парканатлы булып, балаларыгызның күңел җылысын тыеп, оныклар һәм оныкчыклар белән куанып гомер итүегезне телибез. Әтиебез безнең кадерлебез, без бәхетле җирдә син барга, фәрештәләр кунсын иңнәреңдә, туган көнең белән котларга. Төрле чакны күргәнсеңдер әти, йөрәгеңдә күптер ярада, киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Парлап канат кагу җиңелрәк, тормыш сезне ялгыз итмәсен. Тормыш чишмәләре чылтырап аксын, мәңге-мәңге суып китмәсен. Кызларыгыз Вәсилә, Рәзилә, Рамилә, улыгыз Әлфред, киленегез Фирая, кияүләрегез, онык һәм оныкчыкларыгыз.
Мөхтәрәм милләттәшләребез, хәзер безнең вакыт күңелле кыңгырау тапшыруларын яңа Удмуртия каналында карарга була. Бу турыда элемтә операторларыннан белешегез. Ә бүгенгә менә шулар иде. Йортларыгызга иминлек, үзегезгә сәламәтлек теләп, без сезнең белән киләсе атнага кадәр хушлашабыз. Сау булыгыз.